أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, хәерле тормышлар насыйп әйләсен Аллаһ Субхану ва Тәгалә. Инде без мәчет һәм җәмәгать дигән бүлеген укыйдыр гыйбадәтел исламиянең. Шуны дәвам итәбез, ягъни мәчеткә нинди ничек кереп, нинди рәвештә нәрсәләр теге ашаган килеш керергә ярамый, нәрсәләр эшләргә ярамый мәчет эчендә. Шуны да белгән идек, ягъни мәчет ул Әл-мәсәҗиду лилләһ, Аллаһ Тәгалә генә зикер кылына, башка төрле нәрсәләр зикер кылынмый. Дөнья эше дөньяда, базар эше базарда. Төрле-төрле эшләр һәрберсе үзенең урыннарын бар икәнлеген сөйләштек. Шулай ук кешеләргә комачаулый торган начар исләр белән, начар киемнәр белән кешеләрне пычрата торган керергә ярамаганлыкны әйттек. Ягъни Шуңа күрә мәкрух дигән көлешеп утыру, начар сүзләр сөйләшеп утыру катгый мәкрух дигән төшенчәне биргән идек. Шулай ук инде иртәнге намазга дип мәчеткә барып кергәндә имам фарыз намазын укырга керешкән булса, ике төрле хөкеме бар. Әгәр дә тиз генә ике рәкәгать сөннәтне укыганнан соң фарыз намазның ахыргы рәкәгатенә имамга оеп калырлык булса, әүвәл мәчетнең икенче бүлмәсендә яки аулак урында ике рәкәгать сөннәт намазын укырга, аннан соң имамга мәсбук булып оерга мөмкинлек бар. Ягъни иртәнге намаз ни өчен алай ике төрле хөкем ди? Иртәнге намазда озынрак сүрә укыйлар. Озынрак сүрә укыйлар, чөнки кеше әле айнып бетмәгән була. Һәм инде бераз кеше килсә дә, кайберләре соңга калып килгән булса да, әгәр дә имам әле укый, озын сүрә укый икәнлеген билгеле, ягъни күнегелгән ул мәхәлләдә, шуңа күрә килеп керде яки һич югында багана артында булырга тиеш. Мәсәлән, башка төрле бүлмәсе булмаса, Яки инде мәчетнең тышкы өлешендә яки башка бер җирдә, аулаграк бер урында сөннәтне укый, аннан соң җәмәгатькә килеп кушыла. Яки инде әгәр сөннәт намазын укыйм дип, фарыз намазын бер рәкәгатенә дә өлгерә алырлык дәрәҗәдә булмаса, шуны чамаласа, сөннәт намазын укымыйча, кергәч тә имамга оерга кирәк була. Ә калдырылган ике рәкәгать сөннәт намазы фарыз намазы укылганнан соң каза кылынмый. Ягъни, әгәр дә бер кеше мәчеттә имамга килеп кушылды исә, фарызын укыды исә, кояш чыкканчага кадәр теге сөннәтне укымый инде, каза кылынмый. Кояш чыкканнан соң, бәлки, аннан соң укырга мөмкинлек булыр. Ләкин инде биредә Фарыз намазы укыганнан соң каза кылынмый дип килә. Әгәр иртәнге намазның сөннәтен укырга керешкәч, камәт әйтелеп, имам фарыз намазына керешсә, тиз генә сөннәт намазын тәмамлап имамга өерга кирәк ди. Ягъни, әгәр дә ул чыннан да теге белми, озын укыймы, кыска укыймы, укып бетерәләме, юкмы, ансын теге чамалый алмый. Шуңа күрә әгәр дә килде дә хәзер Сөннәтне ниятләде һәм шуннан соң камәт төшерә башладылар. Әгәр дә инде ул беренче рәкәгатькә керешкән генә булса, ул вакытта бозып фарызга кушыла. Шулай ук өйлә намазын укыр өчен мәчеткә кергәндә имам өйләнең фарызын укырга керешкән булса, дүрт рәкәгать сөннәт намазын укымыйча тиз генә имамга оерга кирәк була. Фарыз намаз тәмамлаганнан соң башта шушы дүрт рәкәгать сөннәтне укырга, аннан соң каза кылына дип атала инде ул, ләкин каза дип әйтмим, дүрт рәкәгать сөннәте. Ләкин белеп торырга кирәк, шушы дүрт рәкәгать сөннәт намазы каза рәвешендә бара. Аннан соң гына ике рәкәгать сөннәт намазы укыла. Чөнки өйлә намазының ике рәкәгать сөннәте ул шушы вакытның, өйлә вакытының, шушы көнгенең соңгы ике сөннәте дип аңлатыла. Шуңа күрә фарызны укыганнан соң башта дүрт рәкәгать сөннәтне укыла. Мәчеткә кереп өйләнең дүрт рәкәгать сөннәтен укырга кереште, мәсәлән, берәү. Камәт төшерелеп имам фарыз намазын укый башласа, башлаган намазны ике рәкәгать нәфел намаз иттереп тәмамлый. Мәсәлән, әгәр дә инде ул бер рәкәгатьне укыган булса, икенче рәкәгатькә торып басты да, шул вакытта камәт әйтә башладылар. Бу очракта ике икенче рәкәгатьне укып бетерә дә, нәфел намазына әйләнә, шуны сәлам биреп имамга оерга кирәк була. Фарыз намазы тәмамлангач, башта дүрт рәкәгать сөннәт намазы, аннан тагын ике рәкәгать сөннәт намазы укыла. Әгәр дә инде дүрт рәкәгать сөннәт намазының өченче рәкәгате укый башланган булса, әттәхияттән торып, өченче рәкәгатькә торып басты, укый башлады, аны камәт ишетелде, камәткә дигән фарызга җыелдылар, аны тәмамларга һәм намазны төгәл иттереп укып бетергәч кенә, дүрт рәкәгать иттереп укып бетергәч кенә имамга өйи ала. Инде шулай ук э, тагын э, бу мәсьәләләрдә, ягъни соңга калган кешеләргә ни өчен шуның кадәр өйлә намазының дүрт рәкәгать сөннәтенә шул кадәр игътибар бирелә? Чөнки өйлә намазының дүрт рәкәгать сөннәте, иртәнге намазының ике рәкәгать сөннәте һәм инде ахшамның ике рәкәгать сөннәте һәм ястүнең ике рәкәгать сөннәте болар ваҗиб дәрәҗәсенә күтәрелгән, ягъни сөннә муәккәдә. Катгый рәвештә калдырырга э, киңәш бик катгый киңәш ителми. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу бер вакытта да калдырылмаган, әгәр дә аның шәфәгатенә, әгәр дә аның белән бергә шушылай кыямәттә мәйданында аның ливаул хәмдендә аның шәфәгатенә дучарга булырга теләсәк, аның белән бергә җәннәттә булырга теләсәк, бу минем өммәтем дип, аның өммәтеннән булырга теләсәк, әлбәттә, бу сөннәтләрне калдырмыйбыз. Кешеләр күбесенчә менә күрәбез кайберләрен. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи сөннәте дип сакал үстергән, чалбар балагын кыскарткан ул, исраф тегеләй болай дип, ягъни алар нәфел, мөстәхәб гамәлләр булса, сөннәт булса да, мәсәлән, сакал. Сакалның да башка аның төрле-төрле ниләре бар әле, сөннәт мәсьәләсендә дә нинди рәвештә. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу сөннәт муәккәдә булганын үтәми. Гади сөннәтне үтиләр, сөннәт муәккәдәне үтәмиләр. Шул ук тәсбих мәсьәләсендә. Тәсбих тарту сөннәт, ләкин өйлә намазының ике рәкәгать соңгы сөннәте сөннәт муәккәдә. Тәсбих тарту сөннәт. Сөннәт кадерлерәкме яки сөннәт муәккәдә кадерлерәкме? Шуннан чыгып Хәнәфи мәзхәбендә намазларның сөннәтләре фарызлары белән укып бетергәч, сөннәт, калган сөннәт үтәлә. Шулай ук инде башка мәсьәләләрдә дә. Әлбәттә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу сөннәте буенча киенергә дә, үзеңнең кыяфәтең дә булырга тиеш. Ләкин сөннәт муәккәдә калып та, син Пәйгамбәрбез саллаллаһу мөстәхәб дәрәҗәсендә яки бер муәккәдә булмаган сөннәт дәрәҗәсендәге булган бер гамәлен үтәп тә, муәккәдә булган, ягъни катгый рәвештәге үтәлгәнен калдырып та тегесен үтисең икән, матур булмый, әдәпсезлек була. Шушы бүлектә хатын-кызлар мәсьәләсендә дә әйтелә торган, хатын-кызларга намазны мәчеткә барып уку мәкрух, мәкрух санала. Карчыкларның, ягъни инде яшь булмаган, олы дәрәҗәгә җиткән хатыннарның иртәнге, ахшам һәм ястү намазларын мәчеттә укулары мәкрух түгел. Ягъни ни өчен Биредә тагын бер искәрмәсе дә бар, җәмгыятьнең дини вәзгыяте үзгәрү сәбәпле, хәзерге вакытта бу фикергә караш башкачарак, ягъни хатын-кызлар килсә дә рөхсәт ителә, әмма инде әгәр дә ул хатын-кызга, бигрәк тә яшь хатыннар, кызлар дип әйтик инде, иртәнге, ахшам, ястү намазларына йөрү матур булмый. Олы, олы хатыннарга, әлбәттә. Әгәр дә ул кызлар, хатыннар бергәләшеп йөри икән, э, бер группа булып ул вакытта башкача. Ләкин күз алдына китерергә кирәк. Ир өйдә йоклап кала яки өйдә утырып кала да, хатын йөгереп чыгып иртәнге намазга яшь килеш, яшь хатын йөгереп намазга дип көн саен йөгереп чыга башласа, нәрсә була? Фетнә була. Яки мин ахшамга киттем әле мәчеткә дип. Ир өйдә утырып, телевизор карап утырып калды исә, мәсәлән, Хатын ястү намазына, ахшам намазына һаман мәчеткә җөгерә башласа, гафу итегез инде, матур булмый. Әгәр дә олы ханымнар икән инде алар, яшьләре олы дәрәҗәдә, аларга әлбәттә, аларның тормышлары үткән, балаларын тәрбияләгәннәр, э, күбесенчә аларга мәкрух түгел дип китерелә. Менә шушы мәсьәләләрдә безгә бик э, агах булырга кирәк һәм инде сөннәтләрне нык иттереп сөннәткә җабышырга тиешле булабыз. Бу сөннәт мәсьәләсендә дә шуны әйтергә кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу әйтә бит, 73-кә бүленә минем өммәтем диде. 73-кә бүленгәч, ул да булса, ягъни яһүдиләр 71-гә бүленде, христианнар 72-гә бүленде, минем өммәтем 73-кә бүленәчәк. Шуның 72-се утта, берсе генә турыдан-туры җәннәткә керә. Өммәт бөтенесе дә җәннәткә керә. Ләкин теге 72-се нишләп утта ди? Гөнаһлары өчен тәмуг аша керәләр җәннәткә. Лә илаһә иллаллаһ, Мухаммад Расулуллаһ дигән кеше җәннәткә кермичә калмас. Мән калә лә илаһә иллаллаһ дәхәләл җәннәтә ди. Ләкин 72-се утта. Ни өчен тәмуг аша керәләр? Берсе, берсе турыдан-туры, турыдан-туры керә. Бу кем? Фирка ин-наҗия. Котылган фирка. Кемнәр соң алар, я Расулуллаһ дигәч, алар нинди юлда булырга тиеш дигәндә, аля мән ва мин булган юлда, сөннәтем, минем сөннәтемне һәм сөннәти хөләфәй рашидин, Абу Бәкр Сиддик, Гомәр ибн Хаттаб, Госман ибн Гаффан, Гали әл-Мортаза, ридвануллаһ алейһим әҗмәгыйннәр, шушыларның юлында булганнары. Ягъни кемнәр шушы юлда дигәндә, минем сөннәтемә нык ябышканнар һәм шушы дүрт хәлифәмнең сөннәтенә нык ябышкан кешеләр ди. Башкалары, башкалары, әлбәттә, үлчәү, шушы сынаулар, чокырлар, сират күперендә җыгылып төшүләр, бөтенесе, бөтенесе шуның аша үтәләр. Минем сөннәтемә бик нык ябышкан, минем хөләфәи рашидун, дүрт хәлифәмнең сөннәтенә нык ябышканнар, Әнә алар фиркаи наҗия, алар җәннәт әһелләре, алар турыдан-туры җәннәткә керүчеләр ди. Әнә аларга җабышу. Шуңа күрә сөннәт мәсьәләсендә чамаларга кирәк. Сөннәт диләр дә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу бәгъзе вакытта кылган, кайбер вакытта кылмаган, мөстәхәб дәрәҗәсендә күрсәткән гамәлне фарыз дәрәҗәсенә күтәрүчеләр бар һәм инде сөннәт муәккәдә, катгый рәвештә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи калдырмыйча йөргәнне юкка чыгаручылар бар. Мәсәлән, шул ук кием мәсьәләсендә карасак та. Кием мәсьәләсендә. Хатын-кызларга төренегез диләр, үзләре шортыйдан йөриләр. Мөэмин мөселман, мин Мөхәммәд саллаллаһу сөннәте буенча ди. Әлбәттә, сакал үстергән сакал әйбәт. Сакал үстерү бик хәерле. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ошарга тырышасың. Ләкин ник майка белән шорты киеп йөрисең һәм фуражка киеп йөрисең? Керәшеннәр кебек. Пәйгамбәрбез саллаллаһу фуражка киеп йөрмәгән бит инде. Син әзрәк яныңда хатының бар, төренгән, ниткән, әзрәк хатыныңа бер ярдәмче буларак та Аның бүгенге көндә авыр хатын-кызларыбызга киенеп йөрергә, аларга күңеленә җиңелрәк булсын өчен, син дә өстеңә ки. Алар пешеп барганда, син дә аларга бер э, теге ярдәм күрсәт. Ул теге әзең әзрәк үзең сөннәт буенча яшим дисең дә, пәйгамбәрбез саллаллаһу алай йөрмәгән бит инде. Бүгенге көндә киләләр, мәсәлән, җәй көне, бигрәк тә инде намазга киләләр. Шортиктан килеп, ул Гафу итегез инде, шорты дип әйтерлек инде ул. Тездән югары күтәрелгән инде. Тез капкачы ачык, гаурәт ачык дигән сүз. Юк, дүрттән бер өлеше ачылса гына намаз бозыла. Соң дүрттән бер өлеше ачылса да, гафу ит, намаз бозыла. Ләкин син гаурәтеңне күрсәтеп йөрисең. Ул шортиң, гафу итегез, артыңның яртысына төшкән дә, бөгелгән саен синең артыңның жарыгы күренеп тора. Артыңдагы кеше шуңа карый, җә җирәнә ул, җә намазы бозыла. Әзрәк чамаларга кирәк, бигрәк тә мәчетләрдә, бигрәк тә җәмгыяви урыннарда. Теге бөтен дөнья бит рәхәтләнеп чишенеп йөри, безгә дә чишенәсе килә ди. Чишен, спальняңа кер дә, рәхәтләнеп чишен, мунчага кер, чишен, ваннада чишенеп утыр. Шуның кебек, мөэмин мөселмансың икән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сөннәтенә нык җабыш. Хөләфәи Рашидунның сөннәтенә нык җабыш. Шуңа күрә Аллаһ Субхану ва Тәгалә үзеннән ерагайтмасын, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи сөннәтеннән аермасын, әһле сөннәт вәл җәмәгать юлында булып, һидәяттә, тәүфиклы, һидәятле бер бәндәләр булуыбызны насыйп әйләсен. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар.